Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Олина Валиева, исәнмесез? Коронавирусқа шикләнеп, ике шәһәрдәшебез табибларга мөрәҗәгать иткән. Чаллыда Кытай вирусына каршы нинди чаралар күрелә? Аварияле очраклар тудыра, автомобильләргә зыян сала. Машина йөртүчеләр Вахитов һәм Сөембикә проспектлар киселешендәге трамвай юлына зарлана. Сәнгать эшлеклеләре зур бәйгедә катнаша. Тукай премиясына гаризалар кабул итүгә 2 атна вакыт калып бара. Шалының йогышлы аурулар хастаханәсенә коронавирус йогышына шикләнеп, 2 пациент китерелде. Кытайда бу ауру белән бәйле рәвештә Роспотребнадзор эпидемияга каршы чаралар комплексын үткәрүне дәвам итә. Аэропортларда чит илләрдән килгән пассажирларга контроль көчәйтелде. Шәһәрдә вируска каршы нинди чаралар алып барыла, безнең алдагы сюжетта. Дүшәмбе көнне коронавируска шикләнеп, 2 шәһәрдәш йогышлы авырулар хастаханәсенә мөрәҗәгать итте. Алар Монголиядан кайтканнан соң үзләрен начар хис итә башлый, температуралар күтәрелә, көчсезлек сизә. Бәхеткә диагноз расланмый, шәһәрдәшләрдә ОРВИ була. Коронавирус ачыкланган очракта пациентларны махсус транспорт көтә. Данные боксы, еще раз, предназначены для эвакуации пациентов чаще с подтвержденными случаями. То есть, если вдруг что-то произойдет, не дай бог, в городе, будем участвовать ведь не только мы. То есть, есть еще Республиканский центр медицины катастроф, есть такие же боксы на оснащение Министерства чрезвычайных ситуаций. То есть, количество боксов транспортных в городе позволяет в любой ситуации видеть. Ашыгы шердә машинасында инфекцияле кешене йөрткәннән соң саклану чаралары медицина персоналы өчен дә каралган. Һәр машинада махсус кием һәм битлек салынган пакет, шулай ук салонда һава чистарту системасы бар. Тик бу саклану чараларының бер өлеше генә. У нас есть для обработки вот такое средство. Это уже мы обрабатываем в кабине. Руки, например, вот руки. Салон обрабатывает инфекционную Салон больницу. обрабатывает инфекционную больницу. Они полностью заливают своим раствором уже. Дәүләт сәламәтлек саклау комиссиясе мәгълүматларына караганда, Кытайда 6 меңнән артык расланган коронавирус очрагы теркәлгән. Шуларның 132се үлем белән тамамланган. Авыру таралу сәбәпле туристлар Азия юнәлешендәге турлардан күпләп баш тарта. Әлегә Россиядә коронавирус белән авыруның расланган очраклары юк. Лилия Гатина, Константин Величков, Әнис Иксанов, Яңалыклар. Тәгәрмәшсез калырга яки аварияга эләгергә мөмкин. Безнең телекомпанияның кайдар элемтәсенә шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Сүз Вахитов һәм Сөембикә проспектлары киселешендәге трамвай юлы кичүе турында. Рейслар арасындагы резин өслек таушалган һәм аның буенча йөрү куркыныч ди машина йөртүчеләр. Урынга Эльвина Андрова чыкты. Вахитов һәм Сөембикә проспектлары киселешендә 3 хәрәкәт полосасы. Аларның икесенә ремонт кирәк ди машина йөртүчеләр. Резин катламы таушалган, тәгәрмәчләргә зыян килмәсен өчен трамвай кичүе аша бик әкрен узарга туры килә. Кичләрен биредә һәрвакыт бөкеләр. Я всегда заезжаю с одной полосы, заранее перестраиваюсь на левую полосу, потому что через ЖД переезд здесь я плавненько и ровно проезжаю, а здесь меня кидают. Перепады большие между полотном дорожным и резиновым покрытием. Люди тормозят, жалеют машины, поэтому увеличивается время проезда. Шәһәрнең мәгълүмати сәясәте идарәсендә безгә Вахитов проспекты буенча юлларны капиталь ремонтлауга алдагы 3 елга шәһәрнең бюджетында акча каралмаган дип хәбәр иттеләр. Әлеге мәсьәлә бу максатларга финанслау бүлеп биргәндә каралачак. Мондый хәл Тынычлык һәм Беляев проспектлары киселешендә дә күзәтелә иде. Узган елны ремонттан соң проблема хәл ителде. Хәзер рельслар аша узу уңайлы, бөкеләр юк. Автомобиль йөртүчеләр әлеге трамвай кичүендә ремонтны озак көтәргә туры килмәс дип үмитләнә. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сездә берәр нинди проблема борчыса, шатаклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номер тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Көтүп алынган ярдәмче беренче балалар сырхауханәсенә заманча тренажер кайтты. Ул хәрәкәт аппараты бозылуга бәйле авыруларны дәвалау һәм кисәтү өчен кирәк. Медицина җиһазы сәламәтлек саклау милли проекты кысаларында кайтарылды. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. Сейчас мы ей поставим нагрузку, и она у нас начнет тихонечко крутить педали.
Наталья Пономаренко девала физкультурасы буенча инструктор. Ул балаларга тернәкләнү узарга ярдәм итә. Имгәнгәннән соң тирә хәрәкәт аппаратына зыян килгән пациентлар мөрәҗәгать итә. Шуңа күрә яңа ярдәмче тренажерга алар бик шат. Подростки у нас, как правило, страдают уже многие заболеваниями сердечно-сосудистой системы, и поэтому мы можем проконтролировать нагрузку, которую мы можем предложить ребенку. То есть мы можем проверить реакцию сердечно-сосудистой системы на нагрузку, и также этот тренажер очень хорошо помогает для разработки травм коленного сустава. Тренажер велотренажерга охшаган, әмма аның яңартылган функцияләре бар. Бердә пациентлар сыйфатлы реабилитация үтә, тернәкләнү тизрәк узачак, һәр бала өчен дәвалау курсы индивидуаль сайлап алына дип аңлаттылар шифаханәдә. Каждый ребенок индивидуален, и заболевание у него тоже может быть разным. Кому-то хватает и 5 раз, а кому-то до 10-14 раз нужно будет. А по времени у каждого по-своему. Для начала начинается с 2-3 минут, потому что если это был перелом и нога устает, это может быть только 2 минуты, а дальше уже увеличивается до 10 минут. Аппарат дәвалау физкультурасы залында урнаштырылган. Медиклар сүзләренә караганда, дәресләр аякларның мускул тукымасын ныгытырга, шулай ук симметрик рәвештә бер үк амплитуда белән хәрәкәт итү сәләтен формалаштырырга ярдәм итәчәк. Бер тренажерның бәясе 390 мең сум. Шәһәрнең балалар сырхауханәләрендә алар 4. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстан президенты Рустам Миңнеханов республикада спорт объектларын капиталь ремонтлауны финанслау күләмен арттырырга кушты. Быел бу максатларга 150 миллион сум планлаштырылган иде. Әмма президент карары белән ул 500 миллион сумны тәшкил итәчәк. Бу акчага бөтен Татарстан буенча 100дән артык объектны тәртипкә китерү планлаштырыла. Программага 1999 елда яки элегрәк төзелгән һәм 2008 елдан бирле ремонт күрмәгән объектлар эләгәчәк. Шул ук вакытта бинаның искеру дәрәҗәсе 45%-тан арткан булырга тиеш. 15 февральгә кадәр Тукай премиясенә дәгъва итүчеләрдән гаризалар кабул ителә. Бу татар әдәбияты, мәдәнияте өчен бик әһәмиятле вакыйга. Бәйгедә республиканың иң дәрәҗәле сәнгать эшлеклеләренең эшләрен бәялиләр. Тукай премиясенә дәгъва итүчеләрнең исемлеге февраль азагы март башларында билгеле булачак. Үткән атнада Язучылар берлеге әдәбият премияләр һәм дәүләт премиясенә кандидатларны барлады. Татарстан Язучылар берлеге остаханәләреннән үткән кандидатуралар 30 гыйнвар көнне идарә утырышында карала. 10 кеше гаризаларын калдырган. Шуларның берсе Язучылар берлегенең Чаллы бүлеге җитәкчесе Факил Сафин. Тукай премиясенә кандидатлар үзләренең халык арасында әдәбият өлкәсендә уңышларын күрсәтеп, шактый зур эш башкаралар. Булар буенча инде хисап биреп барыла. Бик күп бу өлкәдә безнең язучыларыбыз әле зур юл үтәсе бар. Бу стейчкрасы соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән саубулашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Челнинский кирпичный завод в связи с расширением производства приглашает на работу операторов пульта управления, слесарей-ремонтников, съемщиков-укладчиков, контролеров, шихтовщиков, стропольщиков. Многопрофильная клиника «Медхан» – это высококвалифицированные специалисты андролог, уролог, гинеколог, современная лаборатория, УЗИ органов и сосудов, процедурный кабинет. Клиника «Медхан», Московский проспект 52-20А, телефон 45-02-03. Эффективное лечение воспалительных заболеваний у женщин. Прием ведет опытный врач-гинеколог. Урологический центр «Урамед». Запись по телефону 49 22 10.